Парламентарийлер күзгі отырышларға әзірләнә. Бу атнада 14 сентябрьдә алар рәиснең ел сайын уздырыла торган традицион юлламасын тыңларга Салих Сәйдәшев исемендәге зур концерт залына җыела. Шул ук көнгә билгеләнгән Дәүләт Советының 47-нче утырышында депутатлар 18 мәсьәлә буенча фикер алыша. Шуларның 12-се республика закон проектлары. Бу һәм башка темалар турында парламент хәбәрләрендә сүзне Алия Галиуллинга бирәм. Узган атнаның төп сәяси вакыйгасы Ростки Россия һәм Кытай үзара файдалы хезмәттәшлек халыкара форумы. Бу вакыйга барышында халыкара мөнәсәбәтләрнең мөһим өлеше буларак сәяси партияларның үзара хезмәттәшлеге түгәрәк өстәле утырышы узды. Аерым алганда Кытай һәм Татарстанның парламент хезмәттәшлеге турында сүз барды. Ике илнең төп сәяси көчләре Кытай Халык Республикасы Компартиясе һәм Бердәм Россия партия диалогын карадылар. Россия сенаторлары беренче Россия-Кытай форумын оештыруны югары бәяләде. Ике дәүләтнең бизнес даирәләре, партия структуралары һәм киң җәмәгатьчелеге мондый юнәлештә аралашуның дәвамлы булуына өмет белдерде. Это пример для подражания всех тех, кто готов и заинтересован в том, чтобы работать с Россией. Татарстан, который принимает сейчас на своей земле этот замечательный первый, но я уверен, не последний форум, Ростки, форум межрегионального сотрудничества между нашими странами, тоже идет в этом смысле опережающими темпами, абсолютно точно улавливает, что называется, веление времени. Это очередной шаг укрепления отношений с дружественным китайским народом и этой большой страной. Мы будем выходить сегодня с инициативой, чтобы он стал ежегодным в Казани, в Татарстане, в Российской Федерации и через это укреплять взаимное доверие, уважение и сотрудничество. Форум барышында парламентарийлар Россия-Кытай халыкара күргәзмәсен бәяләде. Татарстан өчен Кытай белән хезмәттәшлек өстенлекле характерда. Бу хакта форумда Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин белдерде. Ул билгеләп үткәнчә, бу хезмәттәшлек турыдан-туры диалог юнәлеше буенча да халык дипломатиясе күзлегеннән дә өстенлекле булып тора. Соңгы елларда Кытай Халык Республикасы тотрыклы рәвештә Татарстанның төп партнерлары бишлегенә керә. Соңгы 3 елда гына да товар әйләнеше 2 тапкырга арткан. Россия һәм Кытай җитәкчеләре куйган максатларга ирешүдә халык дипломатиясе дип аталган инструмент мөһим роль уйный. Парламентарийлар көзге утырышларга әзерләнә. Бу атнада 14 сентябрьдә алар рәиснең ел сайын уздырыла торган традицион юлламасын тыңларга Салих Сәйдәшев исемендәге зур концертлар залына җыела. Рөстәм Миңнеханов аны Татарстанның эчке һәм тышкы хәле мәсьәләләренә багышлаячак. Юлламадан соң парламент бинасында Дәүләт Советының киләсе утырышы ачыла. Президиумда көн тәртибендә 18 мәсьәлә тәкъдим ителде. Шуларның 12-се республика закон проектлары. Игътибар үзәгендә электродвигательле транспортлар өчен салым ташламалары һәм гамәлдәге документларга төзәтмәләр кертү. Парламент комитетлары каникуллардан соң беренче тапкыр утырыш үткәрде. Халык сайланучылары бу ел бюджетын үтәү барышын карады. Ватанны саклаучылар фондының төбәк бүлегендә булды һәм Елга порты микрорайоны мисалында тирә-якны комплекслы үстерү планын гамәлгә ашыруны карадылар. Бюджет, салымнар һәм финанслар комитеты утырышында парламентарийлар республика бюджетының бу елның беренче ярты еллыгында үтәлеше нәтиҗәләре турында фикер алышты. Финанс министры урынбасары Алексей Шишкин билгеләп үткәнчә, беренче ярты еллыкта консолидацияләнгән бюджетка 209 миллиард 900 миллион сум күләмендә салым һәм салым булмаган керемнәр кергән. Үтәлеше еллык планның 57,5% тәшкил итә. Депутатлар транспорт салымы турында республика законын төзәтергә тәкъдим итә. Алар җиңел автомобиль, мотоцикл, мотороллер, автобуслар, электр двигательләре белән генә җиһазландырылган йөк автомобильләре хуҗаларын 2024 елның 1 гыйнварыннан 2028 елның 31 декабренә кадәр транспорт салымын түләүдән азат итә. Татарстан Республикасы һәм Россиянең шиктәш субъектлары арасында кадастр шикләрен билгеләү буенча эш нәтиҗәләре Дәүләт төзелеше һәм җирле үзидарә комитеты утырышында каралды. Республикада күрше төбәкләр белән шикләрне раслау буенча күләмле эш төгәлләнеп килә. Бу юнәлештә эшчәнлек нәтиҗәләре турында комитет утырышында җир һәм милек мөнәсәбәтләре министры урынбасары Алмаз Кыямов хәбәр итте. Социаль сәясәт комитеты депутатлары Ватанны саклаучылар фонды филиалы эшенә төшенде. Оешманың төп бурычы катнашучыларга махсус операция ветераннарына, шулай ук аларның гаиләләренә бар яклап ярдәм күрсәтү. Махсус хәрби операциядә катнашучыларга гаиләләренә шәхси социаль координатор беркетелә, алар аңа мөрәҗәгать итә ала.
Елга порты үрнәгендә территорияларны комплекслы үстерү проектларын гамәлгә ашыру турында сүз торак сәясәте һәм инфраструктура үсеше комитеты утырышында барды. Утырыш башланыр алдыннан депутатлар һәм эксперт совет әгъзалары Портовый урамында урнашачак торак комплексында булды. Элек складлар, җитештерү биналары һәм гараж кооперативлары биләгән урында 1 миллион квадрат метрдан артык торак төзү, шулай ук яр буе һәм тиешле инфраструктура белән иҗтимагый киңлекләрне төзекләндерү планлаштырыла. Икътисад, инвестициялар һәм эшкуарлык комитеты утырышында депутатлар республика нефть химиясе тармагының технологик суверенитетын тәэмин итү мәсьәләләре буенча фикер алышты. Утырышта Дәүләт Думасының икътисади сәясәт комитеты рәисе Максим Топилин катнашты. Ул Татарстан коллегаларына киләсе елга федераль бюджетны формалаштыру барышы һәм сәнәгатьнең төп тармакларына дәүләт ярдәме чараларын гамәлгә ашыру турында сөйләде. Обеспечение нашей обороноспособности, обеспечение успехов проведения специальной военной операции, это будет, безусловно, тем приоритетом, на который будет ориентироваться и правительство. Узган атнаның парламент хәбәрләре турында кыскача шулар иде.